Шамакай әйтә. Картларның йөзләре җыерылган, сакаллары ак була, ди. Аларның бер акыллары да калмаган. Шуның астына тез асты шөрепләре дә бөтенләй бушаган була, ди. Язмышыма буйсыныйммы? Әллә каршы көрәшимме? Менә бу сорау. Я, кайсысы яхшырак соң? Явыз язмыш укларына баш июме? Әллә кулга корал тотып, бу җәфалар диңгезенә көрәш ачып, чик куюмы? Принц. Сез шул кадәр шәфкатьлеме? Җәнабыгыз ни әйтмәкче була? Әгәр дә сез шәфкатьле дә, матур да булсагыз, сезнең шәфкатьлегегезнең матурлыгы белән эше булмаска кирәк иде. Матурлык соң үзе шәфкатьлелектән башка тагын нәрсә белән татурак була алсын, принц? Әйе, бу дөрес. Ләкин шәфкатьлелек көче матурлыкны да үзе шикелле шәфкатьле иткәнче, матурлыкның көче шәфкатьлелекне дә бозып өлгерер. Элегрәк бу парадокс иде. Агулы. Бәхетсез анам, миннән бәхил булсын. Сез каласыз бу хәлләрне күреп тетрәп калучылар. Булса иде миндә дәрман, бу рәхимсез үлү бугазымнан булмаса иде, мин сезгә сөйләр идем. Горацио! Син каласың. Минем турыда белмәгән кешеләргә чын дөресен син сөйләрсең. Хәер, үләм. Көчле агу бар җанымны яулап алды. Алда тынлык. Тынды. Бөек йөрәк.